татар эпосы турында сөйләшербез. Мин әзерләнеп килгән идем татар эпосы, аның сакланышы, таралышы турында бер кадәр мәгълүмат бирергә. Аннан гомумән безнең эпос дибез дә, без нәрсәне күздә тотабыз. Ул бик кызыклы әдәби һәм фольклор төр бит инде эпос. Һәм төрки халыкларда булсын, башка халыкларда булсын, эпосны акциональ, вербаль, текстуаль кырлары булган синкретик жанр дип аңлау бар. Һәм бу чыннан да шулай. Гади генә әйтеп әйткәндә, бу нәрсә дигән сүз? Акциональ димәгәндә кул хәрәкәтләре, ниндидер бию хәрәкәтләре дә катнаша. Шишән әйтүче, шушы дастанны көйләп әйтүче, үзенең шушындай хәрәкәтләре белән дә ниндидер кош очып киткән хәрәкәтләр ясап, анан вербаль ягы, вербаль кыры дибез, шушы ат тояклары авазлары чыгарып, кош авазлары чыгарып, кош кычкырган авазлар чыгарып, шушылай иттереп сөйләп алып бара эпосны. Һәм әлбәттә язып алынган әйбер күләмле текст, язу мәгънәсендә текстны кулланып, текстуаль кыр дип әйтәбез. Менә татар дастаннарына килсәк, шушы иш кырның бездә акциональ дигән ягы, игътибар итсәгез, ул югалган. Һәм жанр тулысынча текстка кирип беткән. Шуңа күрә татар дастаннары төрки дастаннардан менә шушы ягы белән аерылып торалар. Бу кайвакыт сездә, сезнең халыкта дастан бармыни дигән кебегрәк сорауга да китереп чыгара. Әмма чынлыкта алай түгел. Төбенә төшеп тикшерә башласаң, татарда дастан бар һәм бик күп икәнлеге ачыклана. Алар 50 ничә вариантта, фольклорда төп билгеләренең берсе, төп үзенчәлекләренең берсе ул вариантлылык. Халыкта популяр булу дигән сүз ул, таралышның киңлеге дигән сүз. Кулъязмалар булып 50 ничә вариантта күчереп таратылганнар. Менә бу кулъязмалар булып акциональ кырдан бераз читләшеп язуга күчүе эпосның дастан алар синонимнар буларак кулланылалар. Мин бу турда алга таба әйтеп китермен әле. Халык үзе ничек атаган, нәрсә ул эпос, дастан нәрсә. Бу төр үзе нәрсә белән дөнья эпосы, дөнья дәрәҗәсендәге эпосы, дөнья эпосында китаби дастан дигән төшенчә бар, книжный эпос. Менә татарның дастаны да шушы категорияга якынлаша. Нәрсә белән бәйле бу? Безнең халык ни генә дисәк тә укымышлы булган, укырга омтылган, 1000 еллык язуы бараның, һәм менә шушындый 1000 еллык язулы мәдәнияте булган халыкта бу гаҗәптә түгел. Монда гаҗәпләнерлек әйбер юк, ул шулай булырга тиеш булган. Язуы булган халыкта фольклорда язмалашкан, китапка күчкән, китабилашкан. Менә шушының белән бәйле ул бездә әйтик якутлардагы, казаклардагы, нугайлардагы кебек дастанның думбра чиртибанда, гөсләдә уйнап айлар буе, озаклап, тоташтан көннәр, төннәр буе эпос дастан әйтеп утыру гадәтенең язуга күчкәнлеге. Димәк, шушының белән бәйләп өйрәнәбез аны, татарның укуга омтылышы, китапка хөрмәте һәм мин тагын бер әйбер әйтеп китәсем килә. Ислам, Коръән белән дә бәйледер бу әйбер, ислам тәэсире, Коръәнгә хөрмәт, гомумән китапка хөрмәткә, язуга хөрмәткә әйләнеп, безнең дастаннарыбыз да, күләмле эпик әсәрләребез дә язудан язуга күчереп таратыла башлаганнар. Менә шушындый үзенчәлеге бар татар дастаннарының, әмма гомумән бу әсәрләрне, бу текстларны барлый башласаң,
Шушы ук Төркия эпос белән дә гомумән көнчыгыш борынгы көнчыгыш борынгы һәм урта гасыр көнчыгыш әдәбияты белән дә искиткеч күп уртаклыклары барлыгы күренә. Мотивлар ягыннан, сюжет ягыннан, образлар системасы ягыннан шушындый борынгылыкны эченә алган, гасырлар буена шарланган, камилләшеп безнең көннәргә килеп җиткән әсәрләр ул дастаннар. Эпос грек сүзе хикәят итеп сөйләү, бәян итү дигән мәгънәне белдерә. Әдәбият белемендә эпос вакыйгалылыкка хикәяләүгә нигезләнгән әдәби төрне белдерә. Фольклористикада эпос әдәбият белемендә күрсәтелгән шушы сыйфатларга ия жанр, дастан сүзенә синоним булып йөри. Идел буе татарлары халык иҗатының чын мәгънәсендә таҗы булган мондый төр әсәрләр үз заманы өчен бик тә популяр булган. Бүйек Тукай сүзләре белән әйткәндә, беләсез инде һәркемгә таныш сүзләр әйме, буларны кичкенә чагында укып, җыламыйча үскән ирләребез вә хатыннарыбыз сирәктер дип язган. Ул да Түләк, Буз егет, Кыйсай авык, Кыйсай сәкәм, Гыйса ул әмәт, Шәхсәнәм һәм гарип, Хурлуга һәм белән Хәмрә, Каһарман Катил, Кисек баш кыйссасы, Шура батыр хикәяте, Күр углы кулъязмалары яисә басмалары, ике гашыйкның мәхәббәт тарихын бәян итүдән гыйбарәт романтик рухлы Таһир белән Зөһрә, Юсуф китабы, Сәйфел-Мөлек, Ләйлә белән Мәҗнүн нөсхәләре, Идегәнең Нигъмәт Хәким һәм Нәкъисәнбәт исемнәре белән мәгълүм җинама тәнкыйди текстлары һәм башкалар, булар татар китап культурасын үстерүгә зур йогынты ясаган, язма әдәби-мәдәни процессны тагын да югарырак баскычка күтәрүдә әһәмияте бәяләп бетергесез гүзәл дастани мирасыбыз үрнәкләре. Бу әсәрләрнең татар теле иң камил, иң төзек вариантлары язмага теркәлеп, кулъязма нөсхәләр яисә китапка үрелеп таратылган. Менә тагын шушыңа игътибар иттерәсем килә. Чыннан да вариантлылык дигән әйбер ул бар. Әйтик, менә кайбер халыклар, эпос бөтен халыкларда да юк. Эпосы булган халыклар безнең дастан бар дип чын мәгънәсендә горурланалар. Ул үткән шанлы тарих дигән сүз халыкта эпос булу. Кай вакыт бер генә нөсхәдә табылган эпослары белән мактаналар. Бит чынлыкта халыкта бар икән, ул вариантсыз була алмый. Ул менә мин атап киткән дастаннар да алар әллә ничә кулъязмада, кулъязма гына түгел, кай вакыт аның безнең татар бик дисперс халык, төрле этник төркемнәр, менә әйтик Сибир татарларында аның булырга мөмкин телдән сөйләнә торганда, әле бүген дә сөйлиләр. Сибир ягына барып чыксаң, хәтта дастан кыйпылчыклары фабула характерында гына булса да сөйләүләрне бүген дә очратырга була. Идел буе татарларында ул күбрәк, бая әйткәнемчә, кулъязмага күчеп таралган. Әмма аның вариантлары бар. Менә бу кеше күчергән аны Казан татары, тагын бу кеше күчергән архивта алар сакланалар, алар бар, аларга мөрәҗәгать итәргә була, карап тикшерергә мөмкин. Эпос дастаннарына, әгәр сезгә кызык булса, менә башка халыкларда бу эпос дип атала торган жанр билгеләре белән эпос дигән терминга туры килә торган бу әсәрләрнең ничек аталышын мин искә төшереп китим. Эпос дастаннар жанрына тәңгәл әсәрләрнең аерым халыкларда үз атамасы, ягъни халык биргән исеме дә бар. Бу төрле халыклар фольклорында шактый кызыклы мәсьәлә. Мәсәлән, үзбәк, түркмән, Азәрбайҗан, таҗик фольклорында дастан сүзе дә эпоста параллель яши. Казак халкы бу төр әсәрләрен кыйсса дип тә, җыр дип тә атый. Кыргызларда дастан белән бергә эпос дип әйтү дә бар, әмма алар шул ук мәгънәдә манас дигән терминны да кулланалар. Башкорт эпосы турында аңлатканда халык хикәят, кобайыр сүзләрен кулланып сөйләшә. Кавказ халыкларында, сез беләсез, нарт, русларда былина, карел-финнарда руны, якутларда аланхо, бурятларда улигер, шушы төшенчәгә туры килә. Татар халкында да дастан терминына синоним рәвешендә йөри торган сүзләр юк түгел, аларны барлап, кулланыш сферасын билгеләү әлеге төшенчәләрнең тәңгәллек кимәлен ачыкларга ярдәм итә. Монда инде нәрсә, халык үзе дастан дип сирәк атый мондый әсәрләрне. Кыйсса, хикәя, хикәят дип йөргән
халык мындай төр әйберләрен китап дип кенә атауда булган. Мәсәлән, Юсуф китабы. Сүз бара шул эпос турында, эпос жанрына карый. Бүтән билгеләр белән шушы төргә, шушы терминга туры килә ул. Әмма атамасы шушылайрак. Кысса булса да, хикаят булса да, чыгыш бу сүзләрнең чыгыш кайсы телдән чыгышы күпмедер дәрәҗәдә онытылган, югалган безнең әдәбиятка, безнең мәдәниятка, фольклорга килеп кереп, һәм аны халык ниндидер бер жанрлар синкретизмы дип атала инде ул фәнни итеп әйткәндә, юылган бу төшенчәләр һәм бөтенесе шушы нәрсә дип атауга халык әллә ни игътибар бирмәгән. Һәм шуңа күрә мондый ничек кенә халыкта хикаят дип билгеләнгән булсын бу кулъязмалар, хикая, кыйсса, әл-кыйсса, китап исеме белән йөри, кайвакыт бөтенләй исеме генә язылган да, әйтик, каһарман китабы яисә каһарман дип кенә дә бирелә, каһарман катил дип тә. Булар бөтенесе шушы эпос жанрына карый. Татар эпос дастаннары төп ике төркемгә бүленә. Беренче төркем романик характердагы мәхәббәт дастаннары. Икенчесе батырлык турындагы героик дастаннар. Без инде бүген героик дастаннар турында сөйләшербез. Күбрәк героик дастанның үзен архаик героик төргә бүләләр. Бу инде борынгы килеп чыгышы белән бик борынгы чорларга карап, шушыннан килә торган дастаннар, әйтик, Түлек дастанын біз шушы классификацияга кертәбез, классификацияның шушы төренә кертәбез. Тарихи героик дастаннар, ансы инде булай табарак килеп формалашкан, әйтик, Идегәй, Шура батыр, Күр угылы кебек дастаннар шушы төркемгә керә. Һәм мен айырам тагын героик дастаннар төркемендә дини героик дастаннар, моңа кертәм каһарман катил, кыйсса исәкәм кебек дастаннарны. Монда аларның үзләренең үзенчәлекләре, тема булмаса да бик кызыклы әйтеп китәм. Героик дастанда нәрсә? Героик дастанда бар батыр, һәм ул үлсә дә җиңеп үлә. Җиңелмичә үлә. Ул бердән-бер шундый батыр, гаҗәеп көчкә ия, һәм ул үзенең шушы сыйфатларына үлсә дә туры кала. Ул бер кемнең дә көченә шаммый. Янәшәдәге батырлар да аңа ярдәм итә алмый, менә ул үзе көчле. Аның батыр үзенең кылычы бар, үзенең аты бар. Менә шушындый образ героик дастаннар батыры. Менә дини героик дип нәрсәгә аерам. Менә бу дини героикта инде шушы бер кайчан бер кемнең көченә шаммаган гаҗәеп көчкә ия батырыбыз, бу Аллаһ көченә табына, Аллаһ көченә ышана башлый. Менә үзенең батырлыкларын эшләгәндә Аллаһка тапшырдым. Шушындыйрак намаз вакытлары турында, менә акшам сугыш бара итик, алар акшам вакытында туктап торалар, намаз вакытында туктап тора. Менә шушындый әйберләр килеп керә. Монда инде иң көчле зат ул Аллаһы дигән әйбер. Булар инде соңгырак чор, менә шушы ислам ныгып урнашкач кергән дастаннар. Менә сүзем озынгарак киттем, читкәрәк киттем, әмма бик кызык мәсьәлә. Аерым бу турда сөйләргә мөмкин. Герой китабы дастаннар үзәктә батыр яисә пәһлеван образы торган, төрки фольклорга хас батырлык сыйфатларына ия язма дастаннарыбыз. Мондый төр дастаннарның характерын реаль чынбарлыкка якынлык, тарихилык һәм каһарманлык дәрәҗәсе билгели. Халкыбызның Түлек, Кыйсса улы Әмәт, Шыңгыз хан, Аксак Тимер, Кыйсса исәкәм, каһарман, катил, Җикмәргән, Нарык һәм Шураның хикәяте, Күр угылы, Кисекбаш һәм башка дастаннар әлеге төркемгә нисбәт ителә. Тарихи героик татар дастаннарының классик үрнәкләре дип Идегәй һәм Шура батыр дастаннарын күрсәтергә мөмкин. Әскәр әфәнде Шура батыр турында әйтмәде, мин вакыт калса аңа да тукталырмын дип бераз әзерләнеп килгәнем. Менә хәзер сүзебез Идегәй турында булыр. Идегәйнең кулъязмалары, таралышы хакында, гадәттә бит инде бу дастанны без беләбез, Себер татарларында
сакланып калган дастан буларак, ул мәсьәләгә дә беркадәр кагылып китәрбез. Герой китабы дастаннар арасында 1940 елда Нәкый Сәмбәт, аннан да алдарак Нигъмәт Хәким исемле кеше туплап төзегән җинама тәнкыйди Идегәй, Нигъмәт Хәкимдә ул Идегә дип бирелгән. Темасының зурлыгы, әсәрдә тасвирланган вакыйгаларның тарихи әһәмияте ягыннан үзенчәлекле урын алып тора. Идегәй эпосының татар версиясе гасырлар дәвамында оешкан күркәм әсәр. Татарларның әдәби-мәдәни мирасында бу теманы татар телендәге күп санлы үрнәкләр популярлаштыра. Алар арасында информант теленнән язып алынганнарыннан алып, менә мин бая кагылып киткән мәсьәлә сөйләмә дастаннар дип әйтәбез. Мен шишән сөйләп утыра, язып алучы аннан язып ала. Бу сөйләгән вакытта кул хәрәкәтләре белән, анда ниндидер бию хәрәкәтләре дә булырга мөмкин, тавышын бер күтәреп, бер төшереп, менә шушындый синкретик характерда шушы әйберне кагазга төшерә. Менә мондый дастаннар, сөйләмә дастаннар, шушындый формадагы дастаннардан алып, Идегәйнең әдәби эстетик җәһәттән шактый камилләштерелгән китабы язма дастаннарга кадәр бар. Татар героик эпосы Идегәйнең формалашуы 15-нче йөз башыннан 20-нче йөз уртасына кадәрге чорны иңли. Күрәсезме, фольклор әсәре битендә шундый гасырлар үтеп формалаша дигән сүз астында менә шушындый әйбер ята. Ул бер көн эчендә бер вакыйга уңайыннан барлыкка килде дә, менә халыкка чыктык түгел. Ул камилләшә бара, телдән телгә күчә, шушының белән характерлана да. Идегәйдә шулай. Бу халыкның бүгенге тарихын аның 5 гасырлык үткәне белән бәйли торган, милләт формалашуда турыдан-туры катнашы булган сирәк әсәрләрнең берсе. Татарда дастан барлыкка килү тенденциясе һәм эпик иҗатка омтылышның тамырлары бик тирәндә. Фольклористика тарихында дастаннар 20-нче йөзнең 20-нче елларыннан татар әдәбиятының төп фундаменты саналып киләләр. Шушы чорда татар халык иҗат үрнәкләрен интенсив җыю туплау, героик җырлар, әкиятләр белән бер рәттән дастаны эпос тарихында өйрәнү, халыкта киң таралган дастаны сюжетларга яңа әсәрләр иҗат итү, мәгълүм дастаннарның җинама вариантларын төзү бурычы куела. Әмма татар дастаннарына, ягъни милли эпоска карата хөкүмәт тарафыннан күрсәтелгән җылы караш чорның иҗтимагый сәяси шартларына бәйле тукталып калганы сез инде беләсез. ВКПБның 1944 елгы карары анда әйтелгән о состоянии и мерах улучшения массово-политической и идеологической работы татарской партийной организации дип атала постановление. Менә шушы карар татар эпосын өйрәнүгә бик озак елларга тыю сала. Идегәй дастаны түгел, гомумән татарның дастаны эпик мирасын барлауга искиткеч зур тискәри гомты ясаганлыгы бу фактның бәхәссез. Шушы вакыйгадан соң татар эпосын, аның тарихи эволюцион үсешен, яшәү формаларын өйрәнү, башка халыклар фольклор белән чагыштыру берничә дистә елга артка чигерелә. Халыкның 10 гасырлык мәдәниятенең зур өлешен ачып күрсәтергә башка бик күп эпик әсәрләр үз чиратларын архивларда көтеп ятарга дучар ителә. Булар билгеле әйберләр. Проблемага кабат әйләнеп кайту, Идегәй хакында янә сүз кузгату фәкать сез беләсез 20-нче йөзнең 2нче яртысыннан соң гына мөмкин булды. Бу әле 2нче яртысы дигәндә 80нче еллар турында сүз бара бит инде. Эпик сюжетның кайчан һәм нәкъ менә кайда барлыкка килгәнлеген төгәл ачыклап булмау шактый бәхәсле мәсьәлә. Менә без теге бу дастанны бу чорга багышланган, бу чор турында дип шулай әйтәбез әйтүен, әмма бу кайбер очракларда мөмкин, кайбер очракларда бик кыен мәсьәлә, чөнки бая әйткәнемчә фольклор әсәре бер генә, ике генә ай эчендә формалашмый, гасырларны иңли торган әсәрләр. Шулай булса да күренекле галим Жирмонский Төркия эпосына 6-нчы гасырдан башлангыч ала дип исәпли, аны иң борынгы катламын 6-14-нче гасырларга нисбәт итә. Тарихи сәяси темасы ачыкланган эпоска ул Урта Азия халыклары эпик мирасындагы образлар белән уртак образлар чагылышын тапкан 15-17 йөз дастаннарын кертә. Соңгы катлам барлыкка килүе 17-19 йөзләргә карый торган эпос ди. Тарихтан билгеле булганча, Алтын Урда 13-нче гасыр башы 15-нче гасырлардагы
Шуннан соң мөстәкыйль ханлыкларга таркалган Урта гасыр Евразия дәүләте. Үз чорында сәяси һәм икътисади, әдәби һәм мәдәни казанышлары белән бөтен дөньяга дан тоткан. 14-нче йөзнең 60-70 елларын тарихчы галимнәр Алтын Урда өчен тынычсыз фитнәләргә бай чор дип бәялиләр, ә килеп туган низаклар дәүләтнең бердәмлеген бик нык какшаткан. Тарихчылар әйтик, Илнур Медхатович Миргалиев язганча, бу елларда илнең бердәмлеген саклау мәсьәләсендә бик кырыс көрәш барган. Идегәй дастаны илдә барган шушы катлаулы вакыйгаларны чагылдырганын сез беләсез. Бу дастан Кырым, Каспий диңгезе, Идел буйларында, Көньяк Сибир киңлектәрендә, хәзерге Казакстан, Урта Азия далаларында, Һиндстан, Иран, Гыйрак җирләрендә барган дөнья күләм тарихи вакыйгаларны үз эченә ала. Мәгълүм тарихи шәхесләрне һәм аларның гамәлләрен тасвирлау аша шул чорның эпик картиналарын гәүдәләндерә. Достанның әдәби тарихи әһәмиятен билгели торган иң җитди күрсәткече дип, аның Алтын Урда тарихының гаять үзенчәлекле, каршылыклы, фаҗигале чорын гәүдәләндерүен билгеләргә мөмкин. Достан прототиплары, Туктамыш, Аксак Тимер, Идегәй һәм башкалар, булар барысы да 14-нче йөз ахыры, 15-нче йөз ахырында яшәгән реаль затлар. Шунысы әһәмиятле, достанның теләсә кайсы халык версиясендә шушы һәм башка тарихи затларның тормышы, эш гамәлләре яктыртылган. Билгеле, достанда эпик образ рәвешендә тасвирланган геройлар белән аларның прототиплары, ягъни әлеге реаль шәхесләр арасында тигезлек билгесе куеп булмый. Фольклор әсәре, фольклор әсәре, тарих инде, бу төрле эпик контаминацияләр белән халык фантазиясе кушылып, күп кенә башка ялган дип әйтегән мәгълүматлар килеп кергән булырга мөмкин аңа тарихчы күзлегеннән караганда. Әмма ничек кенә булмасын, булар тарихи әһәмиятләре зур булган әсәрләр. Алар әсәрдә жанр эстетикасына, шишен җырауның күз аллауына бәйле рәвештә төрле үзгәрешләргә дучар ителгәннәр. Ягъни тарихи вакыйгалар. Димәк, эпик сюжетларның барлыкка килү вакытын билгеләү ничек кенә катлаулы булмасын, тарихи чыганакларда теркәлгән конкрет вакыйгалар нәкъ менә Идегәй дастаны очрагында вазгыятны ачыкларга ярдәм итә. Барлыкка килү 15-17 йөзгә караган төрки эпосны ни өчен алай дип әйтәбез? Менә шушы читрекле, каршылыклы чорны чагылдыргач, шушы чордан соң ук барлыкка килгән дип исәпләсәк, шуннан алып таралышын да без аның барлыкка килеп таралышын 15-17 йөздән дип билгели алабыз. Шушы чорга караган төрки эпосны тарихи эпос дип билгеләгән академик Жирмонский фикеренә дә таянып, Идегәй турындагы дастаны да соңгы чор төрки эпосы дип карыйбыз. Сюжетыннан һәм тематикасыннан чыгып, Идегәй дастанын Урта гасырның 15-нче гасырында барлыкка килеп, шушы вакыттан башлап формалашкан һәм таралган дип билгеләү гадел булыр. Һәр хәлдә төрки дөньяда Идегәй исемле дастанны әйтә башлау 15-нче гасырдан да иртәрәк була алмау Алтын Урдадагы тарихи фактлар һәм әсәрдә тасвирланган вакыйгалар белән раслана. Әлеге сюжетка төрле халыкта таралган эпик әсәрләрнең һәр кайсы дастан гына түгел Идегәйгә багышланган, сез беләсез булыр. Шушы теманы үз эченә алган бик күп тарихи җырлар бар. Төрки башка халыкларда да, башка төркиләрдә Алтын Урда составында булган риваят легендалар бар бит инде, эреле ваклы сөйләмә, эпос һәм күләмле язма вариантларгаcha, булар барысы да халык тормышында лаеклы үз урынын тапкан. Аларның һәр берсенең барлыкка килү һәм үсешенең үз иҗтимагый тарихи сәбәпләре бар. Шулай итеп, Идегәй дастаны 14-нче гасыр ахыры, 15-нче гасыр башында Алтын Урдада хан тәхете өчен көрәшнең хәл иткеч чорын тасвирлый торган эпос дип билгелибез. Әсәр геройлары Туктамыш хан, Әмир Тимер, Тамерлан, төрки халыкларда исем белән әйткәндә Аксак Тимер, Идегәй һәм башкалар үз чорының күренекле шәхесләре. Алтын Урда дәүләтендә барган фаҗигале көрәшнең һәр бер кискен вакыйгасы дәүләттәге халык өчен бик мөһим факт булып, сүз сәнгатендә, ягъни фольклорда турыдан-туры чагылыш тапкан. Әлеге темага дәүләт тарихын соңгы 100 ел шикләрендә кулашлаган җырлар, риваятләр, дастаннар иҗат ителгән, алар күпләгән вариантларда таралган. Тарихи Идегәйнең исеме күпләгән татар шәҗәрәләрендә күренүе дә шушы вазгыять белән бәйле.
Халыкның тарихи аңына тирән сеңеп калган Идегәй образы, шулай ук бөек ханнарның, әмирләрнең эчке чуалышларына бәйле озакка сузылган вакыйгалар, төрле жанрда таралган фольклор әсәрләренең вакытлар үтү белән зур эпик сюжетка берләшүенә һәм алга таба аның эпос буларак Алтын Урда составындагы халыклар арасында киң таралуына йогынты ясаган булса кирәк. Менә шушы тарихи җыр, әйтик, Туктамыш турында, Идегәй турында төрле сөйләмә эпослар, дастаннар, әйтик, хикәятләр берләшеп, шушындый эпос барлыкка китергәннәр булса кирәк. Андый әйбер фольклор практикасында бар, төрки халыклар эпосында бар, цикллар, зур цикллар шушындый юл белән барлыкка килгән булырга тиеш. Бу чор шәхесләреннән Идегәй эшчәнлеге белән бәйле вакыйгалар халык арасында аеруча нык популярлык казана. Шуңа да таркалу алдында торган Алтын Урда дәүләтендәге хәл иткеч хәлләрне тасвирлый торган күләмле әсәрләр ахыр килеп Идегәй исемле эпос булып оеша. Алтын Урда составына кергән халыкларның күбесендә бу эпос бар. Фольклористика тарихында дастан әйтүчеләр авызына Идегәйнең төрле версиядәге стиле, структурасы, эчтәлеге белән бер-берсеннән аерылып тора торган әллә варианты язып алынган. Идея ягыннан кече һәм кыйммәте зур истәлекләр буларак, Идегәй турындагы халык иҗат әсәрләренең кайберләре сайлана тарих иләге аша узып, гасырлар аша безнең көннәргә килеп җиткән. Бүген бу эпосның Кырым татарлары, Каракалпак, Алтай, Нугай, Казах, Үзбәк, Төркмән һәм башка халыклардагы версияләре шуңа мисал. Чорга бәйле рәвештә татарларда да башта эпосның традицион сөйләмә, ә соңрак язма китабы итеп формалашкан. Бүген көндә мәшһүр дастанның татарларда таралган сөйләмә вариантлары хакында нарратив чыганаклардан гына мәгълүмат табарга мөмкин. Идегәй, Туктамыш һәм башка тарихи шәхесләргә багышланган дастан вариантлары язма чыганакларда 19-нчы йөзнең уртасыннан чагылыш тапкан. Татарстан Фәннәр академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының язма һәм музыкаль мирас үзәге фондларында Идегәйгә мөнәсәбәтле шактый документ саклана. Алар арасында дастанның төрле еллардагы күчермәләре, кайбер текстларга комментарийлар һәм аңлатмалар, филолог галимнәрнең Идегәй вариантлары турында язышкан хатлары, истәлекләре бар. Идегәй дастаны буенча үзәктәге Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты архивы турында сүз бара. Үзәктәге материалларны фәнни әйләнешкә кертү 40-нчы елдан башланган. Идегәй дастанының татар телле билгеле басма һәм кулъязма вариантларын беренчеләрдән булып тикшергән Фатих ага Урманчиев күрсәтүенчә, институт архивында 1854 елда атысы куелган кулъязма бар. Ул исеме билгесез информанттан Габидулла Әхмәтҗан углы тарафыннан язып алынып, кабат күчерелеп, архивка тапшырылган дастан тексты. Беренчеләрдән булып өйрәнгән кеше Фатих Урманчиев, шуңа күрә аның исемен телгә алып китү бу урында урынлы булыр. Аның кулъязмаларын өйрәнеп хезмәтләр язган кеше, филология фәннәре докторы, беләсез бу шәхес турында. Бу вариантта Идегәй Олы Тархан авылы бәйге буларак тасвирланган. Бик кызыклы бу язма. 1854 елда атысы куелган кулъязма. Олы Тархан бүгенге көндә Татарстанның Тәтеш районына керә торган авыл. Идегәй дип исемләнгән әлеге кулъязма гарәп графикасында эчтәлеге Идегәйнең батырлыклар эшләп йөрү тарихын яктырта. Идегәй биредә тышкы дошманнардан илен, халкын яклап көрәшүче каһарман, зур бәк, аның резиденциясе Олы Тархан авылы. Бу вариантта Идегәйнең Туктамыш белән көрәш сюжеты бөтенләй урын алмаган. Сез күз алдыгызга гадәттә без Идегәй дисәк, шушы Нәкыйсәнбәт вариантын гына беләбез. Нәкыйсәнбәт менә шушы инде ул безнең дастан дип карыйбыз. Мин шуңа күрә кабат-кабат кайтып әйтәм, фольклор ул вариантлылык дигән сүз, менә шушы кулъязмалар да һәрберсе бик мөһим. Кичкенә генә булсын ул, үзек кенә булсын, сакланышы начар дәрәҗәдә булсын, әмма ул булганлыгын күрсәтә торган факт. Булар бар һәм шушындый вариантлар бик әһәмиятле тарихи яктан булсын, әдәби яктан булсын. Шуңа күрә менә бу әйбергә сезгә игътибар итәрәсем килә.
Бу вариантта Идегәйнең туктамыш белән көрәш сюжеты бөтенләй урын алмаган. Әлбәттә, ул нәкъ Исәнбәт вариантындагы кебек излекле рәвештә алай эстетик яктан, әдәби мәдәни яктан алай әйтеп булмый бу дастан турында. Моның булу факты кыйммәт безнең өчен. Норадым бу дастанда туктамышның оныгы буларак бирелгән. Дастан текстында Шулман, Нукрат, Идел кебек топонимик атамаларны еш очрата торган ки, менә монысы да бик әһәмиятле. Аңлашылганча, Идегәйгә бәйле вакыйгалар әлеге вариантта Идел буенда бара. Текстның күләме зур түгел. Кулъязма кәгазе 5 биттән гыйбарәт. Текст 4,5 биткә сыеп беткән. Дастанда сөйләнгән вакыйгаларның проза өлеше фабула характерында, ә шигъри өлеше барлык текстның 4тән 1 генә алып тора. Композициясе ягыннан карасак, текст Идегәйнең Норадым белән диалогы формасында төзелгән. Фольклор әсәре яисә әдәбияткар буларак Идегәйнең әлеге варианты татар телле башка вариантлардан күпкә калыша. Әлбәттә, әмма Идегәй дастан башка версияләр һәм вариантлар янәшәсендә чагыштырма тарихи һәм чагыштырма типологик планда системалы тикшергәндә эпосның генетикасын, таралу вакытын һәм ареалын билгеләү өчен бигрәк дастаны бу варианты бик әһәмиятле чыганакка әверелә. Улуг Мөхәммәд хан заманыннан беләсез аны идарә итү вакытын 1437-1446 еллар Идегәй сюжетының Идел буенда таралу ихтималы чыннан да бик зур. Бу шул турда сөйли дә бит инде, әйме? Димәк, без Гелсебергә генә кайтарып калдыру дөрес түгел дигән фикер калкып чыга. Менә безнең кулъязма, димәк, Казан татар тарафыннан язылган шушындый дастан, һәм анда безнең топонимик атамалар телгә алынган икән. Бу күп нәрсә турында сөйли. Төрки халыклар белән уртак башка тарихи героик эпос, әйтик, Шура батыр, Каһарман Катил кебек үк Идегәй сюжеты да биредә җирле халыкка ярашлы үзгәрешләр кичергән. Сюжет линиясының чагыштырмача самимилеге, күләме, структурасы белән Идегәйнең Татарстан территориясендә табылган әлеге варианты Ратлов бастырып чыгарган Алтай варианты санала торган Мурат Пигә якын тора. Мурат Пи дигән Ратлов образцы народной литературы тюркских племен, живущих в Южной Сибири, Джунгарской степи, беренче частьта Поднаречье Алтая китап сезгә таныштыр. Шушындагы текст белән ул шактый моны охшаш дип бәяләргә мөмкин. Үзәктә саклана торган бу кулъязма Идел буенда татар телле информанттан язып алынган булуы белән гаять уникаль. Березин хрестоматиясендә төрекмән варианты буларак тәкъдим ителгән текстны Мелиоранский, нәкъ Исәнбәт кебек кайбер галимнәр шулай ук татар варианты дип исәпли. Бу вариант 19-нчы йөз уртасыннан язуга күчерелгән. Мондый нәтиҗәнең нигезендә әлеге фольклор үрнәгенә ясалган чагыштырма лингвистик анализ ята. Монда шунысына игътибар итәргә кирәк, текстның телендә гарәп фарсы йогынтысы артык зур дип әйтеп булмый. Бу истәлек Алтын Урда шигъри Кыпчак татар телендә язылган. Идегәйнең әлеге варианты белән дәфтәр Шыңгызнамәне чагыштырып карасак, аларның икесенең телләре бик нык охшаш булуын күрәбез. Кыпчак теле нигезендә формалашкан татар теленең урта диалектына, Казан татарлары теленә хас лингвистик үзенчәлекләренең, Идегәй турында Идел буе татарларында таралган башка фольклор әсәрләрендәге сюжет һәм стиль белән охшашлыкларның күп булуы, Идегәй дастанының башлап кайсы территориядә формалашкан булуына мөнәсәбәттә дә уйланырга җирлек барлыкка китерә. Идел буе мәшһүр сюжет өчен бер дә чит регион түгел. Киресенчә, биредә гомер-гомергә әлеге шәхсның эшчәнлеген халык әсәрләре бик күтәрә. Халыкның үз героена мөнәсәбәте чынлыкта бик зур әһәмияткә ия. Дәүләтнең җимерелүе Идел буенда таралган тарихи герой характердагы фольклор әсәрләрендә һәр вакыт Идегәйнең батырларча үлеме белән бәйләп карала. Кагыйдә буларак, алар барысы да бу хәлләргә тирән үкенү белән сугарылган. 20-нчы йөзнең 60-нчы еллар ахырында Ратлов Сибир татарларыннан yana берничә вариантта дастаннар язып алган. Шигъри юллар белән проза катнаш Идегә Пи, Туктамыш хан 2 вариантта, Аксак Тимир, Йыр дип бирелгән шундый әсәр бар. Булар Ратловта 4-нче частьта образцы народной литературы тюркских племен китабының. Менә бу текстлар Идегәйгә башланган эпосның зур циклы үрнәкләре. Игътибар итсәк, бу истәлекләрнең стиле һәм сюжеты бер-берсенә каршы килми. Киресенчә, алар берсен-берсе тулыландырып киләләр. Нәкъ менә шул сыйфат буларның барысын бер цикл дип карау мөмкинлеген тудыра да.
Бу әсәрләрдә дәүләт дәрәҗәсендәге мөһим эшләр, Бик хан, аңа тиң Баһадир хакында сүз бара. Алар үзара файдалы бирлек хасил итәләр, әмма дошманнар мәкере һәм килеп туган хәлләр Туктамыш хан белән Идегәй арасында, Идегәй белән аның улы Мырадыл, кайбер вариантларда Мурадым яисә Нурадым дигән вариантта бар. Арасында Туктамыш белән Мырадыл арасында, соңыннан Туктамышның оныгы Исмаил белән Мырадыл арасында низах китереп чыгара. Ил тоткан канга туяр, мал тоткан ашка туяр. Идегәй пи дастанында Идегәйнең атасы әйткән бу гыйбарә әсәренең асылын тулысынча ача. Идегәй пи түбәндәге сүзләр белән тәмамлана. Исмаил Мырадылның башын кести, анан соң Исмаил бабасының урынын қан булды йортын тутып. Аңлашылаймы? Башын кескен, анан соң Исмаил бабасының урынына хан булды, йорт тутты. Идегәй пи Туктамыш хан йөрди бирелгән истәлекләрнең гомуми темасын дәүләт хакимнәре дәрәҗәсендәге ички тарткалаш сугышлар дип билгеләргә мөмкин. Жирмунский билгеләгәнчә, Идегәйнең ратлы вариантлары чагыштырмача тулы һәм яхшы сакланган истәлекләр исәбенә керә. Әлеге эпик үрнәкләрнең информатлары турында Ратловның Идегәй пине бараба Туктамыш ханның ике вариантын һәм йыр дип китерелгән әсәрне тубыл татарларына язып алынганлыгын күрсәткән булуыннан тыш, башка җентекле мәгълүматлар табылмады. Югалыр, чөнки шулай Ратловта теркәлеп калганнар. Кемнән язып алган, кайсы авылдан, информантның исеме ничек, булар турында мәгълүматлар юк. Димәк, табыл һәм бараба татарлары иҗат җимеше икәнен генә беләбез. 2004 елда Флора Вахапова урманчы төзегән һәм бастырып чыгарган татар дастаннары җыентыгында Идегәйнең күләмле 3 варианты кергән. Бу дастаннарның язмалары, кул язмалары барысы да Татарстан Фәннәр академиясе Ибраһим Исемдәй Әдәбият һәм сәнгать институтының язма һәм музыкаль мирас үзәге фондларында саклана. Текстлар Идегәй дастаны, Мырат пи, Идегәй пи дигән исемнәр белән бирелгән бер-берсенә стиле, вакыйгалар эзлеклелеге, образлар системасы, теге бу эпик мотивның булуы яки төшеп калуы белән шактый аерылып торалар, әмма уртак сюжетларны берләштерә. Әлеге эпик истәлекләрне якынайта торган тагын бер җитди сыйфат буларның Көнбатыш Себер территориясендә яшәүче Себер татарларыннан язып алынган булуы. Без инде никадәр халкыбызны аерым дип әйтсәк тә, менә аңлату өчен этник төркемнәр ул сер түгел бит инде бар татарда. Шуңа күрә моңа игътибарны юнәлтмичә мөмкин түгел. Шуңа күрә әйтеп узабыз, буларны Себер татарларына язып алынган вариантлар икәнлеген. Идегәйне генә түгел, гомумән татар эпосының иң зур күпчелеген чыннан да халкыбызның Себер татарлары дип аталган этник төркеме биргән. Бу факт бигрәк тә сөйләмә характердагы, ягъни информант әйткәннән язып алынган аутентик дастаннарга кагыла. Татар дастаннарының мондый тире дип әйтәбез, живой эпос, тире Себер татарларына хас булу, чәчелеп урнашкан татар халкының нәкъ менә шушы этник төркемендә традицион культураның Идел буендагы татарларныкына караганда стабильрәк үсә алган булуына бәйле дип карыйм мин. Эпик фольклор сюжеты излекле үссен, дәвамчан булсын өчен мөмкин кадәр озак цивилизациядан яраграк торган тыныч мөхит кирәк булган. Икътисади идеологик үзгәрешләр традицион эпос үсешенә, халыкның бу жанрга ихтыяҗына уңай йогынты ясый дип әйтеп булмый. Идегәй дастаны мөнәсәбәттә дә бу шулай. Ягъни ханнар идарәсе һәм Алтын Урда вакыйгалары турындагы урта гасыр сюжетының асыл потенциалы эпик фольклор өчен хәвефсезрәк зонада, Себердә сакланып калган дип әйтмәкче булам. Биредә аны әле 20нче гасыр урталарына телдән әйтүче осталар булган. Шул сәбәпле Идегәй нигездә Себер татарлары авызыннан язып алынган. Мин инде Идегәйне һаман Идел буена якынайтасым килә. Идел буена да шит әсәр булмаган ул. Мондагы татарлар өчен дә ул үз әсәре булган. Идегәйнең югарыда телгә алынган татар вариантлары эпос структурасында һәм эчтәлегендә булган үзенчәлекләрне өйрәнүдә бәһәсе зур чыганак. Алар татар дастаны
Идегейнең яшәеш формасы һәм таралу географиясын ачыклауда күп мәгълүмат бирәләр. Эпос өйрәнүче галимнәр арасында дөнья эпосы шедеврлары булган Трой сугышы вакыйгаларына багышланган Илиада һәм Одиссеяны халык авыз иҗатында популяр миф, легенда, риваятләрдән шагыйрь Гомер тарафыннан төзелгән, ягъни җыйнап, кабат торгызылган, кагазга төшерелгән әсәр дигән фикер бар. Бәлки ишеткәнегез бардыр. Безнең эра башы әдәби истәлегенең барлыкка килү тарихы турында бүген сүз алып бару җиңел түгел. Мен Илиада белән Одиссея турында әйтәм. Әмма җитди фәнни хезмәтләр Гомер эпосының героик эпос стилендә башкарылган, төп материалы фольклордан булуы турында фундаменталь аңлатмалар бирәләр. Әсәрдә эпик традицияләр әдәби эшкәртелгән, стилендәге формулалык, дастан әйтүче халык җыраулары куллана торган механизм белән тәңгәлдиләр. Мин моны нәрсә өчен мисалга китерәм? Идегей дастанының 20-нче йөз башындагы язмышы да Илиада һәм Одиссея тарихы белән бик нык охшаш. 1919 елда дастанның яңа вариантын Нигъмәтулла Хәкимов төзегән. Нигъмәт Хәким, тулы исеме Хәкимов Нигъмәтулла Гыниятулла оглы, 1899 елда дөньяга килеп, 1937 елда репрессия корбаны булган, вафат булганлыгы билгеле. Заманында Казан дәүләт педагогика институты галиме, доцент. Текстның исеме Идеге. Нигъмәт Хәким бу вариантны Себердә Тары өязе Тобольский губерниясы Еланлы авылында Себер шишәне Сиддиқ Мәһди улы Зәйнетдинов, Сиддиқ карт дип әйтәбез инде аны, Сиддиқ карт дип алга таба сүз бар аны турында. Бу кеше 1854 елда туган, 1927 елда вафат кеше. Шушы Сиддиқ Зәйнетдин сөйләгәннәрдән язып алып кайткан була. Шушындый мәгълүматлар бар. Информантның илгәрләре Көнбатыш Себергә Бухарадан күченгән, ягъни Сиддиқ карт Себергә Бухарадан күчеп килгән кешеләр күп булган бит инде, ислам аларга шулар аша килгән. Бухарадан күченгән, бабасы кебек Сиддиқ карт та сәүдә белән шөгыльләнә. Товар төяп Урта Азия шәһәрләрендә, Казак далаларында, Томский, Иркутский, Казан, Түбән Новгород һәм башка шундый шәһәрләрдә йөри. Сиддиқның мәдрәсәдә белем алганлыгы хакында мәгълүмат бар. Ул гарәп телен белгән, укымышлы, халыкның эпик иҗатына мөкиббән шәхес булган. Улы Әҗим сүзләренә караганда 1900 еллар башыннан карт Идегене Тары татарлары сөйләшендә телдән әйтә торган булган. Шишәннең даими аудиториясе ролен җирле халык үтәгән. Ягъни шундагы халыкта сөйли торган булган. Сиддиқ карттан Нигъмәт Хәким язып алган дастанның күчермәсе шул ук үзәктә институтның, Ибраһимов исемендәге институтның язма һәм музыкаль мирас үзәге фондына тапшырылган. Әмма фәндә Нигъмәт Хәким варианты дигән исем белән атау кабул ителгән әлеге вариантны информант ничек сөйләгән булса, шул рәвешле язып алынган аутентик текст дип тә әйтеп булмай. Эпос текстына Нигъмәт Хәким кулы белән шактый гына үзгәрешләр, төзәтмәләр кертелгән. Фольклор әсәре бу әйбер бит инде фольклор әсәре өчен дөрес түгел. Алай булырга тиеш түгел. Менә монда башка якка кирип китү, тагын да шушы безнең дастаннарыбызга укымышлы кешенең төзәтмәләр кертүе, яңадан төзүе белән бәйле әйбер. Тагын да шушы китабилык белән дөнья эпосында книжный эпос, китабый дастан, китабый эпос дигән категорияга тагын да бер кыры белән якын торуына бәйле. Шушы әйбердә Нигъмәт Хәкимнең Сиддиқ карттан язып алып кайтканнан соң кабат эшкәртеп, күчереп тапшыруы архивка бу текстны. Төзәтмәләр кертелгән, текст үзе кат-кат күчерелгән. Идегәнең бөтен күчермәләрен чагыштырып караганда, текстка яңа автор керткән төзәтмәләр күзгә чалына. Үзәк архивында Идегәйгә багышланган башка вариантлар белән чагыштырганда да текстның эшкәртелгәнлеге исбатлана. Димәк, Нигъмәт Хәким Идегәй вариантын 19 елда Себердә язып алганнан соң аны эшкәртеп төзәткән, зурайткан, тәртипкә китергән, икенче төрле әйткәндә җинама текст төзегән. Идегәйнең Нигъмәт Хәким варианты күләмле, тизмә катыш, шешмә әсәр.
Сиддиқ карт авызынан язып алынган текстны күпмер дәрәҗәдә үзгәрткәннән соң, бераз тарихын әйтеп китәм. Нәрсә булып беткән бу кулъязма белән 19-нчы елда алып кайтканнан соң. Нигъмәт Хаким Достанның бер нускасын Ленинград университеты профессоры академик Самойловичка җибәргән. Текстны китап итеп чыгару ниятен әйтеп, шул китапка галимнән кириш сүз язуын үтенгән. Бу шактый озакка сузылган һәм шул һәм башка сәбәпләр аркасында Нигъмәт Хаким әзерләгән Идегәй үз вакытында дөнья күрми калган. Текст Самойлович аша соңрак Фалев кулына эләгә. Фалев Самойловичның шәкерте, дөресрәге аның лекцияләрен ирекле тыңлаучы булган. Мелиоранский васыяте буенча Самойлович Идегәй белән Туктамышка багышланган барлык версияләрендә туплау һәм өйрәнү эшен җанландыра. 1911 елда әлеге өлкәдә иң уңышлы эшләүчегә махсус алтын медаль билгеләп, Петербург университеты студентлары арасында конкурста игълан ителгән. 1922 елда бу медальгә нәкъ менә Фалев лаек була. Әмма мәшһүр эпосның төрле версияләрен җыйнауда пионер дип табылган Фалев Ташкентта басылган хезмәтендә Идегәне Ногайские сказания дип атай. Биредә ни сәбәпледер Достанның аратлы варианты да, Нигъмәт Хаким варианты да бөтенләй телгә алынмый кала. Соңлап булса да академик Самойлович Нигъмәт Хаким текстына карата кириш сүзне язып, Казанга җибәрә. Әлеге фәнни язма Казан педагогика институты профессоры Латыйп Җәләй кулына килеп кирип, аның архивыннан бераз соңрак Хәмит Ярмигә күчә. Хәмит Ярми Тел әдәбият һәм сәнгать институтында халык иҗаты бүлегендә эшләгән җитәкче фольклорчы беләсездер. Жермунский соравы буенча Хәмит Ярми аны 69 елда Ленинградка юллый. Бу хакта мәгълүмат һәм Самойлович мәкаләсе тексты үзе Татарстан фән академиясе Ибраһимов институты язма һәм музыкаль мирас үзәгенең тасвирланмаган фондында саклана. Аннары бу мәкалә Клешторныйга тапшырылып, 1972 елда Циркологический сборникта дөнья күрә. Мәкалә үзе. Идегәйнең Нигъмәт Хаким варианты Самойлович тарафыннан югары бәяләнгән. Достанның үзенә билгеле нөсхәләр арасында Нигъмәт Хаким вариантын галим Аратлы вариантларыннан соң 4нче урынга куя. Әмма Нигъмәт Хаким тексты 2003 елгача бер кайда басылмый. Достанны бәян иткән Сиддиқ бабайга да әлбәттә яңадан мөрәҗәгать итүче булмый. Аның башкаруында Идегәнең ни рәвешле яңгыраган булуын бүгенге көндә инде аңлыйсыздыр, белү мөмкин түгел. Мен 3нче елгы кеше булган. Нигъмәт Хаким төзегән җинама вариант әле бүгенге көнгә кадәр чагыштырмача планда махсус җинтекле өйрәнелгән дип әйтеп булмый. Башка вариантлар белән чагыштырып, башка төрки версияләр фонында үз урынын тапкан дип әле монда әсәрне текстны өйрәнү потенциалы зур. Әсәр беренче кат фольклорчы галимә Флора Әхмәтова тарафыннан әзерләнеп басылып чыкты. Соңрак Достан варианты татар эпосы Достаннар җыентыгына кертелде. Шулай ук Флора апа чыгарган яшел тышлы калын китапны хәтерлисездер. Татар эпосы Достаннар дип атала, уларны шунда бастырып чыгаруга иреште беренче мәртәбә. Достанның беренче күчермәсе Татарстан фән академиясе язма һәм музыкаль мирас үзәге фондында саклана. Идегәйнең Нигъмәт Хаким варианты татар халкының героик достаннар рәтен байыта торган күркәм әсәр. Достан теленең шишен импровизаторныкына аерылып тора торган ягына менә үзгәрешләр киткән дип әйтәм бит, шуны испатлар өчен бер генә мисал китереп китәм сезгә. Самойлович та әһәмият биргән. Аутентик текст булса, аңа үзгәрешләр кергә тиеш түгел инде фән кагыйдәләре буенча. Тексттагы беренче шигъри юлның тел стиль ягыннан сизелерлек үзенчәлекле булуына игътибар итеп, ул бу елларның борынгы достаннанмы, әллә соңгырак чор иҗатмы икән дигән сорауда куйган. Шишен импровизатор тарафыннан чарланган дастан белән язма китабы дастан арасында принципиаль аермалар булу әлбәттә табигый. Галим белгеч тарафыннан махсус эшкәртелеп оешканлыгына, шул сәбәпле тел стиль ягыннан да композицион билгеләре белән дә үзгәрешләр кичерүенә карамастан, дастанның нигезен тере эпос тәшкил итә бу очракта. Дастанда гасырлар тирәнлегеннән килә торган эпик традицияләр, Сиддиқ карт сөйләгән сюжет, вакыйгалар, излеклелеге идея сакланган. Димәк, Идегәйнең Нигъмәт Хаким варианты Достанның татар вариантлары рәтен тулыландыра торган кыйммәтле ядкәр. Нигъмәт Хакимнән бераз соңрак
20-нче йөзнең 30-нчы елларында язучы һәм фольклорчы галим Нәкый Сәмбәт Идегәйнең Себер татарларына язып алынган барлык мәгълүм вариантларын, шул исәптән Нигъмәт Хәким вариантында бергә җыеп, аларны Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре белән берлектә карап, эшкәртә. Без монда әйтә алмыйбыз, сезгә яхшы мәгълүм соңыннан Семен Липкин тәрҗемә иткән шигъри дастанның без хәзер мәгълүмат таба алмыйбыз. Ул Нәкый Сәмбәт һәм галимнәр, анда катнашкан Хәмит Ярми, язучы Шәйх Иманнур, Халидә Гатина кебек галимнәр булар. Бөтенесе шушы Нәкый Сәмбәт белән бергә шушы әсәр дастанны җыйнау төзү, менә Илиада, Одиссеяны үз вакытында ничек Гомер төзгән, мисал әйтеп инде, шушы традициядә шушындый büyük eser барлыкка китерүне әлбәттә бу уйлап чыгару түгел, әлбәттә бу фольклорга нигезләнгән, бу булган әйберләргә нигезләп төзи, бу оригинал әсәр дип атау турында сүз бармый монда. Ул халык әсәре, хаклы рәвештә ул халыкның герой дастаны әлбәттә. Әмма biz менә хәзер әйтә алмыйбыз, нәрсәгә нигезләр, нәкъ менә нинди күчермәләре нигезендә, кайсы халыкларның файдаланган ул, кайсы билгеле вариант, ул күпне файдаланган. Әлбәттә Нәкый иң күп көчне салучы бу очракта Нәкый Сәмбәт, моны таныйбыз. Әмма бу biz белгән, безгә яхшы таныш Нәкый Сәмбәт вариант, Идегәйнең Нәкый Сәмбәт вариантының bir генә авторныкы дип аңлауда дөрес түгел, мин шул турыда әйтмәкче булам. Әлбәттә, халык әпсе. Сорау бар шул исәптән. Димәк, Нәкый Сәмбәтнең варианты ул синтетик булып чыга. Җыйнама текст дип әйтәбез инде. Китабы, книжная, китабы дастан. Бу моны теге саф фольклор әсәреннән ераклаштырмый. Анда шул кадәр көчле, бөек белгеч тарафыннан эшләнгән бу әйбер. Мондый дастан белән горурланырга гына кирәк. Ул шул кадәр мондый әсәр татарның бүтән юк та әле ул. Ул күп була да алмый. Элитар жанр бит инде дастан. Әмма бездә бар менә шушындый дәрәҗәдәге варианты. Нәкый Сәмбәт тарафыннан, Нәкый Сәмбәтнең көче күп кергән халык дастаны дип әйтик инде. Ул шулай бара да татар халык дастаны. Гомумән фольклор теләсә кайсы әсәр синкретик да ясалма, менә шуны аңлатам. Уйлап чыгармаганын Нәкый Сәмбәттә, менә бу галимнәр дә бик нык югары дәрәҗәдә фольклорның нәрсә икән аңлап ишеткән кешеләр кулына килеп эләгеп, шушындый бәхетле язмышка дучар әсәр булып килеп чыккан ул Нәкый Сәмбәт варианты дип йөри торган Идегәй безнең. Ул ясалма әйбер түгел. Ясалма дип әйтү бу очракта хупланмый да, алай әйтмибез дә. Мин алай дип әйтмәдем. Дөрес аңлап калыгыз. Әгәр дөрес аңлатмаган булсаң, кабат мин үз фикеремне җиткерәмен, бирсез сорауларыгызны. Исем шулай йөри. Нәкый Сәмбәт варианты. Чөнки менә вариантлар күп. Менә алда әйтеп киттем бит, Ратлов керткән вариантлар, ан турында мәгълүмат, Идел буенда Татарстанда территориясендә табылган вариант. Менә шушы вариантлар арасында Нәкый Сәмбәт варианты. Әмма ул аның әсәре түгел, ул менә шушы 15-нче гасырдан ук барлыкка килгән әсәрне оештыру, шушындай бер камил формага китерү, шигъри итеп төзекләндерү, әлбәттә аның көче күп кергән. Әмма ул безнең тарихтан да, фольклордан да артык читкә китмәгән, бик искиткеч югары белемле шәхес тарафыннан, оста тарафыннан башкарылган безнең горурлыгыбыз гүзәл әсәр Нәкый Сәмбәт варианты Идегәйнең. Так. Димәк,
Менә бу әсәрнең шушындый тагында шушы мәсьәләгә инде бер генә кеше тарафыннан төзелмәгәнлеге, белгечләр тарафыннан, менә Гомерның Илиадасы, Одиссеясы кебек оешканлыгы на мисалны шушы үзәктә, институтның язма һәм музыкаль мирас үзәгендә фәнни хезмәткәр булып эшләгән Халидә Гатина кулы белән 40-нчы елда гарәп язуында язылып, 94-нче елда кириллицага күчерелгән, Идегәйнең җыйналма вариантын эшләү практикасыннан дип язылган язуда саклана. Анда Идегәй дастанын кабат җыюда Шәйх Иманнур, Нәкый Сәмбәт, Хәмид Ярми кебек шәхесләрнең катнашканлыгы турында сүз бара. Идегәйне башка вариантларына нигезләнеп, яңадан җыеп маташабыз, кыркыйбыз, Нәкый Сәмбәт белән телгә дә килгән чакларыбыз була дип язанда Халидә Гатина. Менә шушындый бер тарихи истәлек сакланган үз кулларым белән күрдем бу язуны. Үз күзләрем белән күрдем. Әлеге документ 40-нчы елда дөнья күргән Идегәйнең бер автор тарафыннан да эшләнгән әсәр булмыйча, халык вариантларына нигезләнеп, фәнни һәм иҗат коллективы тарафыннан кабат төзелгән дастан булуын ассызыклый торган җитди фактларның берсе. Бирдә хәтта дастанның мондый төрен барлыкка китерүдә кулланылган кайбер ысуллар да ачык күрсәтелгән. Галим һәм әдип Нәкый Сәмбәтнең иҗат фантазиясе халык традицияләре сагында торучы галимнәр күзәтчелегендә тормышка ашырылган. Татар телле мондый дастаннарыбыз азчылыкны тәшкил итә. Мәшһүр Идегәй югарылыгында башкарылганы бездә башка юк дияргә мөмкин. Бу татар китабы дастанының күпмедер дәрәҗәдә табигый традициональлектән читкәрәк киткәнлеге, ясалма тудырылганлык хусусияте белән турыдан-туры бәйле. Индивидуаль эшкәртүгә махсус дучар ителеп тә, халык традицияләренә тугрылыкны барлык тулылыгы белән саклап кала алу эшкәртүче диптән бик зур җаваплылык таләп итә торган гаҗәеп зур хезмәт. Менә сезнең сорауыгызга җавап тадыр инде бу. Дөнья эпосында мондый тип әсәрләргә мисаллар бар. Бу бит кимчелеге дип аңлый күрмәгез, кимчелеге түгел, ул киресенчә безнең халыкның менә шушындый әсәр иҗат итә алуы турында сөйли торган әйбер. Ул бит бөек әсәр. Дөнья эпосында мондый тип әсәрләргә мисаллар бар. Әйтик, Элис Ленратның Калевалы, Пумпурның Лачплесис, Крисвальдның Калевы поэк әсәрләре халыкның эпик иҗатын яңа тарихи шартларда кабат торгызу шактый катлаулы эш. Бу эшнең нәтиҗәсе билгеле бер тарихи дәврдә халык ихтыяҗы белән барлыкка килеп, халык аңына, фикерләүенә, көн күрү эшенә яраклы үскән саф традицион эпоска тәңгәл килмәскә дә мөмкин. Әмма ничек кенә булмасын, кайбер халыкларда, шул исәптән татарларда да эпос жанрының мондый төре бар. Мондый текстлар дастанның махсус белемле һәм әзерлек кешеләр тарафыннан башкарылган булуы белән аерылып тора торган үзенчәлекле тармагы. Мондый әсәрләргә башка халыкларда да мисаллар җитәрлек. Әйтик, башкортларның Урал батыры беләсездер, Урал батыр бер нөсхәдә диләр. Бурангылов язып алган бер нөсхәдә сакланган. Менә сез уйлап карагыз, ул ничек бер нөсхәдә фольклорның вариантлылык дигән әйбер турында кат-кат әйттем, әйме? Менә бераз шикле дә кебек тоела бит инде. Мин Урал батырны менә без шушылай сөйлибез, Нәкый Сәмбәт башка галимнәребез тарафыннан шушылай эшкәртелеп кабат төзелгән яңа бер варианты, китаби вариант дип. Урал батыр ул турда сөйләмиләр генә, ул нәкъ шундый юл белән барлыкка килгән, нәкъ шундый индивидуаль башлангыч һәр вакыт катнаша, эпос кебек зур жанрда. Бар фольклор башлангыч, бар индивидуаль башлангыч. Монда айрым авторның кулы кирми мөмкин түгел. Шул хәтле күләмле жанр бит ул. Ул бөтен кешенең дә, бөтен кешегә дә аңлаешлы да жанр түгел. Ул укымышлы катламга дип исәпләнелгән жанр дип мин әйтер идем. Чөнки аны аңлар өчен күпмедер дәрәҗәдә әзерлек кирәк булган бит инде. Мондый әсәрләргә әйтик, башкортларның Урал батыры, Мордваларда Мастарава бар, менә нәкъ шундый ук юл белән барлыкка килгән. Мастаравалары яисә Карел финнарның 1835 елда ук Ленрат төзеп бастырган килеп чыгышы турында гасырлар буена бәхәс бара бит инде моның да. Уникаль Калевалары нәкъ шундый ук юл белән төзелгән әсәрләр.
Фәндә мондый төр иҗат җимешенә карата теге бу әсәрнең җинама варианты дигән хаклы караш мәгълүм, әмма һәр җинама вариант гаять индивидуаль һәм аерым мөнәсәбәт таләп итә. Идегәйнең әгәр бу китабилык, китапка күчү дигән мәсьәлә белән кызыксынсагыз, шушындый китап, монография басып чыгарган идек, Татарская эпос книжный достан дип аталар. Онда бу мәсьәләгә җентекле кагылган, сәбәпләре, этаплары каралган, шушындый мәгълүматлар табып була. Идегәйнең Нәкый Исәнбәт исем белән йөри торган варианты татарларның әнә шундый югары дәрәҗәдә оста эшкәртелгән, җиналган эпосы. Нәкый Исәнбәт исеме белән билгеле Идегәй татарларда телдән башкарылган дастан вариантларыннан Идел буенда кабат үсеп чыккан тоташ, шигъри, гүзәл, эпик ядкәр. Идегәйнең татар версиясе тел авыз иҗаты үрнәге буларак язып алынып, соңрак күз алдыбызда диярлек әдәби эшкәртелгән, язма китаби формага кереп өр-яңа сулыш алып яшәүче эпик ядкәр буларак кадерле. Ул үткән вакыт аралыгы урта гасырлардан алып бүгенге көнгә кадәрге чорны били. Төрле җиргә сибелеп яшәүче татарларда Идегәй дастаны туган җире дип бер генә регионны атап булмавы белән дә уникаль әсәр. Идел буе татарлар тарихына мөрәҗәгать итсәк, 16 йөзнең икенче яртысыннан башлап, биредә идея сәяси эчтәлектәге эпик сюжетларга ихтыяҗның бик нык үсеп китүе мәгълүм. Мондый күренеш татарларның шушы чордан рус дәүләте хакимиятендә яңа социаль, сәяси шартларда яши башлаулары белән аңлатыла. Киренке сәяси хәл тарихның билгеле бер чорында татарларның рухи тормышына зур йогынты ясый. Шушындый катлаулы вазгыятьтә Идегәй дастаны татарлар өчен образлы итеп әйткәндә караңгыда үзенә бер яктылык чыганагы булып торган. Билгеле булганча 52 елдан соң татар халкының мәдәнияте стабиль үскән вакыт аралыгын табу бик кыен. Халкы белән бергә барлык авырлыкларны кичеп исән калган тарихи героик Идегәйнең язмышы гаҗәеп. Барлыкка килүеннән алып, ахыргача формалашып җитүенә кадәр гасырлар буена халыкта бу әсәргә ихтыяҗның кимемәве, ягъни 15 гасырдан ук шушындый турында эпик җыр, риваятле легендалар, аерым шәхесләр турында сөйләмә, эпослар барлыкка килеп, соңыннан алар шушындый циклларга берләшеп, төрле халыкларда төрле версия һәм әллә ничә вариант барлыкка китереп, шушылай килә, без бит инде менә шушы үзебез кулга тотып карый алганы турында гына килеп ишетелгәне хакында гына сүз алып бара алабыз. Менә кул язмалары нигезендә әйтик Сиддик карттан язып алынган шушы сөйләмә вариантлары формасында килә. Идел буенда Нигъмәт Хаким Нәкый Исәнбәт вариантларына кадәр килеп җиткән икән. Без менә моны бөтенесен татарның бер версиясе дип карыйбыз. Бу татар Идегәе. Ул бер дастан. Әмма аның вариантлары күп, вариантлары төрле. Менә шушындый борынгыдан балыкка килүенә, ахыргача формалашып җитүенә кадәр гасырлар буена халыкта бу әсәр ихтыяҗның кимемәве, әлеге әсәрнең умыртка баганасын тәшкил иткән какшамас идеясында әлбәттә. Идегәй милләт өчен маяк ролен үтәгән, һичшиксез эпик фольклор аша башка кардәш халыклар белән уртак темага кабат-кабат мөрәҗәгать итү һәм Идегәйне төрле вариантларда тарату халыкның киләчәккә өметен сүндермәскә тырышуы белән дә бәйле булырга тиеш, бәйле. Катлаулы шартларда Идегәй халыкка үзен саклау чарасы булган. Сюжет Идел буе татарларында гына түгел, төрле җирдә яшәүче башка этник төркемнәрдә дә популяр булган. Идел буенда милли рухи культура өчен айрыша критик чорларда Идегәй Тара Табол татарларына таралып, Сибир киңлекләрендә үзенә сыеныр урын тапкан, тынычрак, куркынычсызрак урында исән кала алган. Хәлбуки милләт өчен әһәмияте зур булган бу тема уңайлырак вакыт табылуга кабат Идел буена әйләнеп кайткан. Моңа кадәр мәгълүм сөйләмә һәм кулъязма вариантлардан 20нче гасыр уртасына таба әсәрнең яңа сулыш белән янә калкып чыгуы бу татарларда Идегәй узган мәгърур юлның чын мәгънәсендә пига.
халыкта телдән таралган вариантларынан алып, әдәби камиллек дәрәҗәсенә җиткереп эшләнгән язма вариантларына кадәр Идегәй эпосы шигъри сәнгати энциклопедия буларак кыйммәт. Идегәй эпик фольклорда дәвамчанлык үрнәге. Гасырлардан гасырларга күчеп, безнең көннәргә тарихи үткәнне һәм дәүләтчелек идеясын китереп җиткергән Идегәй дөнья эпосында һичшиксез үз урыны булган масштаблы феноменаль күренеш. Менә минем Идегәй турында шушы сүзләрне сезгә җиткерәсем килгән иде. Бераз Шура Батыр турында сөйләп китергә мөмкинме? Biz инде шушы героик эпосның арамадымы икән халык? Арамадыгызмы? Идегәй буенча сорауларыгыз, фикерләрегез. Идегәй дастанын заказлы әсәр дип сорауларга мөмкинме? Юк, алай түгел. Беләсезме, менә әгәр безнең халыкта шушы дастанның әһәмиятен күреп, әзерлекле белгечләр аны яңадан кем кушуы буенча да түгел, кирәк буенча әһәмиятен күреп, шушылай итеп эшкәткәннәр икән, эшләгәннәр икән, бу менә монысы да халык ихтыяҗы дип карарга кирәк. Бу заказ буенча эшләнгән әйбер түгел, була да алмый. Бу халык ихтыяҗы, халык заказ биргән моңа. Мин шушылай дип карыйм. Идегәйнең теле асылда нинди тел булган? Эшкәртелгән дип әйтәсез. Бер аңламаслык булган. Беләсезме, монда тел мәсьәләсендә дастаннарның теле беләсезме? Сез беләсез безнең халыкның бик беренче кат әйттем, дисперс халык икәнен. Менә шәшелеп, таралып урнашкан, кайда гына юк татар, бөтен җирдә бар татар, әйме? Кая барсаң, шунда татар. Һәм әлбәттә аларның телләре дә, менә бүгенге көндә дә аларның телләре бикне аерыла бит инде бер-берсеннән, әйме? Хәзер карасак, Идегәй барлыкка килгән шыр турындагы тел турында сүз алып бара башласак, без монда моның теле бит нәрсә дип әйтергә? Монда әлбәттә иске татар теле бөтенләй башка төрле телдә булган, аның теле турында бүгенге татар телендә дип әйтә алмыйбыз, моның теле турында. Теле түгел, аңлаешлы Кыпчак көнендә булган. Аңлашыла, укысагыз, анда мен әйтәм, 1854 елдагы кулъязма дип әйттем бит. Менә кирип укып карарга мөмкин, нишләп аңлашлы, Идел, Шулман безнең хәзердә кулланыла торган сүзләр, топонимика аңлаешсыз тел түгел, аңлаешлы тел, әмма бүгенге телдә түгел дип әйтмәкче булам. Грамматикасы ничек ниләрне, җөмләләрен, килмәләрен аңлаешлымы? Шулай аны бит иске вариантта тапмазмы? Аны эшкәрткәннәр. Юк, менә бу кулъязмада кайсы чорда язылган булса, шул чорда язып алынган. Шушы чор теле белән кергән бар бит инде аның. Сез төрле вариантлар бар дип әйттегез. Аермалары ни кадәр өйрәнелгән һәм аермалары һәм уртаклыгы нәрсә? Менә бу вариантларны Фатих Урманчиев өйрәнгән дип әйтеп узган идем, әйме? Барлык кулъязмаларын җыйнап, карап, тикшергән галимебез. Тагын теле җәһәтеннән тәрҗемәдә бар бит инде безнең Идегәй, мин барлап утырдым. Шушы Нәхи Сәмәд вариантына мөрәҗәгать иткән бит инде Семен Липкин. Шуның тәрҗемәсе турында сүз бара. Өйрәнелүе менә шул дәрәҗәдә тәрҗемәсе. Сюжет буенча ниндидер аермалыклар бармы? Сюжет буенча беләсезме? Менә
15 гасырдан без әле бар дип фаразлаганнары, әгәр булмаса ул безнекеләргә килеп җитә алмас иде. Менә шушындый формада каралганнар турында без сүз алып бара алмыйбыз әлбәттә. Менә нарратив чыганаклар, язма чыганакларда нигезләнгәннәр, теркәлгәннәр турында күпмедер карар ниндидер фикергә килергә була. Әмма алар сез күз алдына китергәнчә, нәкъ Исәнбәт варианты кебек үк камил текст түгел бит. Алар кыйпылчыклар булырга мөмкин. Алар 3-4 бит, ярты бит булырга мөмкин. Ул менә булу белән кыйммәт әйберләр. Менә булганга күрә таралган, булган, язып куелган бит дип фараз кылу дәрәҗәсендә. Менә шушындый теле аның бүгенге тел түгел, бүгенге әзерлексез кешеләр, әзерлексез укучы аны җиңел генә аңлый алыр дип мин әйтә алмыйм. Әмма аңларга була, бераз әзерлек белән бу кулъязмаларны укып карарга була һәм аңларга була. Сез әйтәсез, Себер татарларында живого Себер татары булмаган, Бухарадан килгән. Илгәрләре Бухарадан килгән, аның шәҗәрәсен барлау мөмкинлегебез юк бит инде. Себер татарлары менә Табул татарлары телендә сөйли торган булган. Димәк, аның теле шушында яшәгән татарлар теленә яраклашкан, ул шушы телне үзләштергән булган дигән сүз. Шушылай дип фаразлыйбыз, шушылай дип гоманлыйбыз. Аның улы Әҗем шулай ук Себер татарлары телендә сөйләшә торган булган бит инде. Әлбәттә, телендә бәлки булгандыр Азия үзенчәлекләре дә. Моңа мөрәҗәгать итеп булмый. Нәкъ Исәнбәтнең оригинал әсәре дип берничә карала алмый, халык әсәре дип карыйбыз. Менә әйтик, мисал китердем, мордваларның Мастарабалары кебек, башкортларның Урал батыры кебек, менә алар ничек бу эпосларын халык әсәре дип, халык иҗатының эпос жанры үрнәге дип бирә. Бездә шушылай дип бу әйбергә артык игътибарны бу фәнни ягына мәсьәләнең ул нәкъ Исәнбәтнеке, нәкъ Исәнбәт шушылай үзгәрткән, булай үзгәрткән дип аңлау һәм халыкка булай чыгару бик кирәкмидер дә. Бу нишкәлеген, үзенчәлекләрен өйрәнүче белгечләр өчен генәдер күбрәк. Менә булган дастаннардан иң иске нускасы кайсы ел белән билгеләнгән? Безнең Казандагы архивлардамы? Менә татар халкы тарихына кагылышлы дастаннарның иң иске нускасы. Менә беләсезме, безнең институт бит инде 39-нчы елдан бирле 39-нчы елда оешкан һәм шушы чордан алып ул фольклор экспедицияләренә чыга башлаган. Менә шушы фольклор экспедицияләрендә күз алдыгызга китерегез, 39-нчы 40-нчы елларда фольклор экспедицияләренә чыкканнар да нәрсә язып алганнар? Менә ничәнче елгы кеше авызыннан язып алганнар? Әгәр дә андый нишкәлеккә, андый төгәллеккә ирешик дисәк, менә шул турыда гына сүз алып бара алабыз. Аңа кадәр дастаннарга игътибар әйтеп, Каюм Насыйрилар чорында дастан текстлары, без шу хикәятләр, ниләр язып алган әлбәттә, сүз алып бара алабыз. Менә Идегәй турында сөйләшкәндә, менә шушы 39-нчы елдан алып 39-нчы елда адекват акылында булган информанттан язып алынган әйберләр турында гына сүз алып бара алабыз, әлбәттә. Түләк, Шурабатыр, аларның нускалары юкмы? Без түләкнең безнең бит гомумән түләкнең дә гомумән кулъязмаларыбыз, әгәр 18-нче йөзгә караган кулъязма табабыз икәнбез, ул бик борынгы санала бит инде. Аннан да борынгыны уйлап чыгарсак кына, юк ул, чөнки юк. Безнең фаҗигале
тарих, мына караган изекләр табыламы? Мин үзем фольклорчы булгач күбрәк информатлар белән тере әңгәмә кору җәһәтендә. Булай безнең кулъязмалар буенча чыгучылар тапкалы 18-нче гасырларга караган достаннар дини әдәбият шактый очрый бездә. Татарстан районнарында да, башка территорияләрдә дә Россия буйлап, Самара, Оренбург, Әштерхан өлкәләре, Пермь крае, бу якларда Омский өлкәләре килеп чыга. Шул рәвештә барланган шундый җыентыклар, дастаннарның җыентыклары чыгалмадымы? Безнең 88-нче елда чыккан иде татар халык иҗаты дастаннар тома. Академик том дибез бит инде, академик принциплар белән эшләнгән том. 12 томлыкның Тукай бүләгенә лайык булган 12 томлыкның бер томы дастаннар. Менә шуннан соң әйтеп узганымча Флора Әхмәтова чыгарган татар эпосы дастаннар дигән җыентык бар. Һәм бүгенге көндә шушы том, академик том 25 томлык итеп татарчасы, 15 томлык русчасы эшләнә бит инде. Һәм монда инде иншалла чыгып җитәр. 2 том дастаннарга багышланган. Берсе аның дастаннар, икенчесе менә шушындай язма китабы әсәрләребез, язма китабы дастаннар дип аталачак. 2 том менә шушындай дастаннар, дастан текстлары белән чыгачак. Русча том, анысы 1 том дип күзаллана. Монда шушы иң тулы текстлар, татарда сакланган татар телле текстлар, алар тәрҗемә ителеп русча чыгарылачак. Менә ул теле дип бәйләнәсез дип әйтәме. Беләсезме, кайчандыр менә Тукайның сүзләрен мисалга китердем. Буларны укымыйча үскән ирләрimiz вә хатыннарыбыз сирәктер диеме. Аннан соңгы җөмләсе бар аның. Булай ди. Алар кем телендә? Аллаһ белә, җин телендә ди. Менә сезгә теле турында дастаннарыбызның. Аларны шуңа күрә әйтәм, ансын әйтмиләр аның. Аның шушындый ди, менә алышып укып карагыз Тукай халык әдәбияты Тукай лекциясендә. Бар аның шушындый җөмләсе, алар кем телендә? Алар тәнкыйтьләбрәк әйтә, менә безнең халык шуша әйберләрне ди, укый бит дип, ул әдәби тел барлыкка китерү җәһәтеннән шушы юнәлештә әйтеп китәләр. Кем телендә? Шайтан белсен, җин телендә. Шуннан да менә әйтергә генә җиңел бу дастаннарны тәрҗемә итә башлаганда русчага, менә шунда күренә аларның телләренең шул кадәр катлаулы, шул кадәр кыен, авыр икәне. Аларны иң башта бүгенге телдә аңлаеш татар теленә китерергә кирәк дип саныйм. Менә минем үземнең хыялым бар. Шушы менә бар бит грек эпосын, Мисыр әсәрләрен, Мисыр мифларын әдәбиләштерәләр дә, матур гына әйтеп чыгарып, менә эпос дип тәкъдим, мифлар дип тәкъдим итәләр, әйме? Алар да бит ул телдә булмаганнар, элек андый телдә йөрмәгәннәр бит алар. Әмма халык бүгенне популярлаштырып укый аларны. Менә минем хыялым ул безнең дастаннарыбызны да, менә шушындай Тукай тәнкыйтьләгән шайтан телендәге дастаннарыбызны да әдәм аңларлык, менә бүгенге кешегә, бүгенге укучыга, әзерлексез хәтта укучыга аңлаешлы телгә әйләндереп, менә бу шушы китаби дастаннар барлыкка китерүнең бер традициясе дип тә күрәм мин моны, әйме? Ясалма әйбер барлыкка китерү дип һич уйламыйм, бузу дип һич уйламыйм. Менә шушындай матур бер аңлаешлы тел белән халыкка популярлаштыру өчен тәкъдим итәргә телим. Менә шушындай теләк бар. Чыгарга ишуларны бүгенге көн укучысы да укый алырлык итеп
яратып укырлык итеп, әйтик, шул ук Түләкне, шул ук Каһарман Катилне, ул үзе бик зур дастан бит инде Каһарман Катил, шул ук Күр углан, алар бит кайсы Сибир татарларынан язып алган, кайсы күбрәк инде ястәй мөмкин, менә хәтта исемнәрдә әйтеп тора бит аның. Исеменнән үк аны тәрҗемә итеп булмый, нәрсә төбенә төшәргә кирәк, нәрсәне аңлатасың бу. Менә шушындый безнең дастаннарыбызның теле, әгәр теле белән кызыксанасыз икән. Бик кешегә кычкырып әйтергә дә ярамый торгандыр бәлки аларның теле турында. Әмма бу безнең тарихыбыз, бу безнең телебезнең тарихы. Монда инде нәрсә дә үзгәртеп булмый. Алар бар, аларны белергә генә кирәк, аларны популярлаштырырга гына кирәк. Чөнки без шушы Нәкъисәнбәт идегәеннән сезне әйтмим, мен бар бит инде безнең менә укымышлы булган халкыбыз, ни дип әйтәбез инде, язу белгән, дастаннар белгән. Менә мин сорап карыйм, әллә совет чор оныттырган, нәрсәдер булган, бу җегетне беләсезме? Бик авырлык белән борынгы әйтик 80-85 яшьлек информатлар кичкә искә төшерә. Кыйса Юсуфны кичкә искә төшерә. Менә шушылай итеп бу безнең халкыбыз менә ничектер менә шушындый бер период булып алган, стабильлек югалган һәм дастаннарыбызга шушылай итеп китереп суккан бу әйбер. Совет мәктәбен бетермәгәнме соң аны? Чөнки безнең бит теге мәдрәсәдә булган мәгълүмат еш кына таралган. Аннары Совет мәктәбе килгән дә, Алланы бетергән, динне бетергән. Фольклор иске бабайлар сүзе кирәкми, без хәлфән, коммунизм төзибез дип шул анланабыз. Ну, булгандыр инде монда факторларны күп санарга мөмкин. Бер вакыт бер Мамадыш районында бер бабайдан аждаһа турында сөйләтәм. Ул матур гына хикаят сөйләп бирде инде, менә шундый чокыр ди, анда ди аждаһа булган ди, анда бик куй урман иделек дип сөйли. Шул кадәр ди кирип булмый торган, кирсең чыгып булмый торган урман иде дип бик матурлап сөйли инде. Шунда ди яшәгән ул аждаһа ди, аны ди акбылыт суырып ала торган булган кешеләргә зыян китерә башласа, һәм алып китә торган булган дип шушылай дип сөйли инде. Күреп калучыларда булган бу аждаһаны алып китүне, шуннан хәзер ул чокыр дип кызыксына, мен кайда, ничек ул чокыр хәзер бармысың, хәзер юк микән санда аждаһа дип кызыксына, мен сөйләттерәсем килә инде бу бабайдан. Хәзер анда ди урман битидә юктыр инде ди, совет бөтен нәрсәне кырды ди. Бик исемдә калды шул информантның җавабы. Промышленный основада кырдылар ди урманны ди, анда ди урман битидә юктыр инде, кая аждаһа булсын анда ди. Аның күп инде сәбәпләре шуннан да. Менә 39 елдан бирле экспедициялар системалары алып барыла, һәм бу экспедициялар вакытында дастаннарны яттан бәлки белүче кешеләр бар идеме, менә 40-нчы елларда, 50-нчы елларда? Безнең менә монда презентациядә күреп киткәнсездер, име соңгырак чор турында әйләндереп кенә алмыйсызмы? Менә бездә бөтенләй шишәнлек булмаган дип әйтеп булмый. Ул шишән нәрсә ул сказитель бит инде, име шушы эпос жанрын телдән әйтүчене әйтәбез бит инде. Шишән дип аталганнар бездә. Әмма ул электә булгандыр, әлбәттә. Тора бара ул чиктер эпос жанрыннан бераз киткән. Ул әйтик әкияткә күчкән. Әкият сөйләүчеләрне әлдә очратып була. Ул күчкән җыр әйтүчеләргә. Менә шушы элеккеге дастаннардан фабула характерында әйтеп иштәлеген сөйләп бирүчеләр булып киткән. Ул менә мәҗлестән мәҗлескә ниндидер үзенең музыкаль инструментын асып, мәҗлестән мәҗлескә йөрүче кешеләргә аларның хушавазлар дип менә хәзер мин килеп чыктым, җырлар турында өйрәнгән вакытта хушаваз дигән, хушаваз әйтүчеләре булган. Бу барбер менә шушы телдән эпос әйтү традициясенең битеп битмәгәнлеген күрсәтә торган әйбер дип мин саныйм инде. Күп нәрсәне
Совет чорнагына калтырмасак дагы, 21 гасыр үз таләпләре, үзенчәлекләре күп нәрсәне әлбәттә битерде инде. Мен булай дип саныйм. Укымышлырак булган сайын халыкта фольклор әзрәк. Укымышлылык юк, бу халыкта фольклор тулып ята. Менә шушындый әйбер күзәтелә. Шишәннәр иҗатын өйрәнүче кешеләр бармы безнең татар фәнендә? Менә бераз башкарак юнәлешкә кирип киткән, шушыны теге сүз сәнгате дип, словесный фольклор дип әйтәбез, менә шушы текстка күчкәнлек һәм шушы һаманда шушы эшәке постановлениене гаеплибез инде 1944 елда чыккан. Менә хиткәрәк алып киткән шул, ничектер. Менә бу әйбер үсмәгән. Менә башкортлар бүгенге көндә дә шишәннәр мәктәбен булдырып, шушындый ниләрен мәктәпләр, якшәме мәктәпләре уздырып, балаларын шушыңа тартып, Урал эпосын әйттереп, шушылайтып баралар, әйме. Мин юк, бездә ул әйбер, бездә андый юнәлеш, башка шарак юнәлешкә кирип кителгән. Бәлки бу безнең фольклорга, безнең эпик жанрга карата гаделдер дә, шушылай дөрестер дә. Менә әлбәттә белергә кирәк, әки эпос дигәндә бит инде эпик жанр, шул әкият та эпик жанр. Аерым әкиятчеләргә багышланган китаплар чыгып тора инде, баралар. Системалар рәвештә бер системага китереп, бәлки шушындый бер фәнни эш башкарга була торгандыр бу мәсьәләдә. Аларны җыйнап, ничәнче гасырдан, инде шушы җирән шишәннән алып, бүгенге көнгә кадәр кемнәр билгеле, шушыларны барлап, бу бик кызыклы идея уйлап караганда. Һәм кирәкле бер бу безнең дастаннарыбызны өйрәнү потенциалының әле һаманда югары булуын, актуаль булуын күрсәтә торган әйбер чынлыкта. Шулай дип исәплим. Булай шурап куя безнең менә бүгенге көндә әйтәм бит хушаваз әйтүчеләр. Әйе, һәм менә мәҗлесләр алып баручылар безнең карагыз әле ниндидер бер шурны гына көткән кебек, менә тамадалар күбәйеп китте бит һәрге вакытта. Мен шулык шишәнлек бит инде ул. Ул бит шулык шишәнлек осталыгы, шушы осталыгы булган кеше бара торган һөнәр бит инде ул, әйме. Алар искиткеч осталар булганнар, шишәннәр. Һәм шушы шыбыгышы әйтик бүгенге мәҗлес тамадаларына да барып тоташа торгандыр, бәлки дип мин уйлыйм. Biraz funksiyalari o'zgargan, shashilganlar, janr o'zi doston degan janrni ehtiyoj, mana qo'ysangiz o'qiy. Tohir Zuhrani o'qiganingiz bormi? Kimda bo'lsa o'qib chiqqani, qiziqmi ol sizning uchun? Ya bo'lmasa Leyla bilan Majnunni o'qib o'tirasizmi? Bilgish bo'lmagan birarigiz. Mana bu ehtiyoj yo'q bu yerga. Qo'y vaqt qo'yshandir bir shuni kishi jili o'qigan. Bu emotsional ta'sir etadigan o'rinlari ko'p bitinlarning epik jırlar, Tahir bulay deb aytdi, qiz Zuhra bulay deb jırladi deb ketirib qo'yadi, shu jırni bira bitindeymi? Men bunga bitindi jırlamay o'qimisha o'sgan erlarimiz va xotinlarimiz bu yo'qdir degan gibi bek bilib aytgan To'qayda ehtiyoj bo'lgan degan so'z bitindi. Qiziq bo'lgan o kishiga. Bugün belki o'z o'qishisi ba'zir men bu aybirlarni o'qimaylar, hozir kimga da kerak tugildir endi bu deb durust fikr alay aytilgan fikr bo'lib qolmasin. Albatta o'zining auditoriyasi bo'larga mumkin. Ammo bu endi serial komiks bo'lsa tili o'zgaradi. Ana mana shunga ko'ra aytaman, zamonga yaroqlashtirib qiziqli etib taqdim ete bilirga kerak. Mana tag'in bir o'ylab yurayman, Qahramon qatil degan doston bor. Mana shu ondagi voqealikning ko'pligi irili voqealarında mana men rejissyor bo'lsam, aniqcha kino tushirar edim. Шул хәтле анда әллә нәрсәләр күрсәтеп булам, башыннан ахырына кадәр менә дигән
әкият ул. Менә булган бит фильмнар эшләгәннәр, әкиятләр, рус әки. Мырау Батыр гына түгел, монда бу көчлерәк булыр иде. Әгәр моңа игътибар итеп берәр кеше алынса, шушыңа ул җиренә җиткереп була торган нә дигән әйбер, анда әллә ничә катлам бар бу Каһарман Катил дастанында, мисал өчен. Анда теге Ираннан килә торган катламда безнең үзебезнең җирлектәге үзгәрешләрдә һәм үзебезнең җирлектә үзгәргән исламда, исламга кадәрге чорда утка табынулар белән бәйле искиткеч әйберләребез күп безнең. Буларны аңламыйм дип читкә тибәрү генә түгел, теле моның аңлаешсыз дип әйтү генә түгел. Һәм аларның теле төрле дә, бөтенесенең бер кыпчак үзенчәлеге ни алай дип кенә дә әйтеп булмый. Монда кайсы гарәп, фарсы белән шуарланып беткән аны. Безнең халык бит укырга яраткан, ул хәтта менә сюжет, уртак сюжетлар дигән әйбер бар бит инде эпоста. Әйтик, идегәй ул бездә генә түгел, аның фольклор әсәре булуы да шунда күренә. Ул башка халыкларда да бар, башка халыкларда үз версияләре аның. Менә әйтик, Шура Батырда шушылай ук, башка дастаннарда шушылай ук. Менә башка халыкта сөйләмә вариантта булганны да безнең халык язуга күчерергә тырышкан. Язуга күчергәндә анары шушыны күчереп әлләнчә вариант, әлләнчә нөсхә хасил итеп тарата торган була. Менә шушындый бер традициясе булган безнең татарның. Ул Нәқи Исәнбәт вариантының барлыкка килүендә, аның үзгәрешләре кертеп формалашкан дастан булуында мин менә шушы ихтияҗдан чыгып аңлатам. Язуга омтылыш, укуга омтылыш халыкның шушы әйбер фольклорына тәэсир итеп, менә шушындый формула дастаннарыбызны китереп чыгарган икән. Моңа бетерелгән әйберләр башка төркиләрдә ат тояклары тавышы чыгарып сөйли торган шишәннәребез юк инде безнең дип карага түгел, безнең укымышлылыгыбызның, безнең китапка омтылуыбызның дәрәҗәсе дип карарга кирәк дигән фикеремне җиткерәм. Рәхмәт.